Сәгатьтә җәмәгать, хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тугры тамашачылары. Сезгә һәммәгезгә кайнар ялкынлы сәламнәр юллыйм Казан шәһәренең Татар дәүләт филармониясыннан. Дуслар, бу чыгарылышыбыз безнең аеруча эксклюзив, бик татлы һәм тәмле булачак. Чөнки без бүген Башкортстаныбызның сылу кызы, талантлы, яраткан җырчыбыз Гөлназ Асаеваның 20 яшьлек матур туган көненә багышланган тамашадан репортажны эшләргә керештек. Дуслар, безнең белән бергә булыгыз. Гөлназ, хәерле кичләр сиңа. Беренчедән, ихлас күңелдән сине Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруы исеменнән ихлас йөрәктән сине котлыйбыз туган көнең белән. Сиңа инде һәрвакыт шундый яшь, ягымлы, матур булып калуыңны телибез. Үзеңнең шундый искитмәле моңнарың белән тамашачыларыбызны әле озын-озак еллар дәврендә куандырып яшәргә сиңа Ходай Тәгалә көч һәм ныклы сәламәтлек бирсен. Бик зур рәхмәт сезгә. О, мин амин шулай булсын. Гөлназ, ничек хәлләр? Менә хәзер берничә минуттан дуслар шушы филармония сәхнәсендә Гөлназның 20 яшенә, яшьлек бәйрәменә багышланган матур концерты башланып китә. Нидә хисләр кичерәсең, Гөлназ? Бик дулкынланам, ифратта дулкынлану тойгыларын кичерәм, чөнки инде Казан тамашачысы белән күптәнге танышлар булсак та, үземнең бәләкәй генә юбилеемне үткәрүем теге беренче тапкыр бит инде, шуңа күрә аеруча бик дулкынландыра. Кәйфләр барыбер күтәренке, чөнки туган көн. Бүген инде миңа калса син котлауларга хәтта җавап бирергә дә вакытың юктыр, мәшәкатьләрең күп. Гомумән, ничек әзерлекләр барды? Син теләгәнчә инде әзерлек 100%лыкмы? Минем уйлавымча 100%лык дип уйлыйм. Чыннан да хатларга җавап кайтарып булмый, әлеге көндә теге вакыт бик юк. Инде иртәгә бөтен мәшәкатьләрдән соң мин иркенләп утырып бөтенесенә җавап кайтарырга тырышырмын, Алла бирсә. Һәм дә инде сезгә әйтәсем килә, олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Юк кына вакытыгызны сарыф итеп, минем бәләкәй генә башны олы итеп мине кутлаганыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Гөлназ дип дәшәбез дә, бит хәзер Гөлназ тамашачыларыбызга да билгеле, син хәзер бер 6 ай чамасы инде Җәннәт исеме белән дә йөрисең. Ни өчен Җәннәт? Чөнки мөселман культурасын битне представлять итәбез, шуңа күрә бик күп вариантлар булды. Без инде үзебез тукталып Җәннәттә, чөнки Җәннәт ул бит инде рай дигән сүзне аңлата, һәм дә инде барыбер мөселман икәнне теге дәлилләй. Ярый, моны син үзең бу карарны кабул иттеңме? Әле инде тагы да бит инде Гөлназның яңалыгы, дуслар, сезне күбегез белә. Ул Мәскәү шәһәрендә яшәүче бик көчле продюсер белән хәзер хезмәттәшлек итә, шулай бит? Безнең Рушид кенә абаятны булды. Ул да каршы килмәде. Ул миңа шундый вариантлар тәкъдим итте, һәм дә инде без бергә утырып аның белән сөйләдек. Ничек соң сиңа Мәскәү кешесе белән эшләү, шундый көчле продюсер белән эшләү? Әлегә әйтә алмыйм, әлегә барда яхшы, күз күрер сентябрьдән ул сорауга инде җавап кайтарырмын дип уйлыйм. Нәтиҗәләр булгач.
Бу продюсерлык темасына кирип кеткәч, Гөлназ шундый сорыйсы килә. Мин беләм, анда сезнең килешү төзергә кирәк. Ул килешүдә бик үзенчәлекле пунктлар да бар. Хәтта гәүдәнең кайбер өлешләрен үзгәртергә, кабартырга, зурайтырга. Синең гәүдәңдән нинди үзгәреш көтеләчәкме? Әлегә белмим, әмма дә ләкин әйтәләм, мин үземнең тәнемә, үземнең йөземә бер нәрсә дә кертергә теләгем юк, чөнки мин әле яшь. Беренчедән, икенчедән мин мусульман хатын-кыз бит инде, кызы. Шуңа күрә үземнең тәнемә бер нәрсә дә кертергә җыенмыйм. Әле шуның өстендә эшлибез, әле шул вопросларны решать итәбез. Миңа калса, синдә табигатьтән бирелгән матурлык, зифабылылык, монда бернинди артык химиялар кирәкми. Ярый. Һәм инде бүгенге концерт әйтдиз генә эчтәлегенә дә күз салсак, бүген синең ике әтиң алып барышлай бүген. Аллага шөкер, ике әтим алып бара. Нәрсә булыр, күз күрер, әлегә шуның темасына да бик кайгырам. Нәрсә булыр, бәлки бер-берсен рәнҗетеп куймасыннар дип тә кайгырып йөрим. Шуңа күрә дулкынлану хисләре бик күп. Ә менә үзең чын дөресен әйтә әле, Гөлназ, кайсы әтиеңне нарак яратасың? Андый сорау булырга мөмкин түгел, чөнки берсе мине яктыгындагыларга китерде, шуның өчен мин аңа һичшиксез рәхмәтлемен. Икенчесе мине карап үстерде, үз кызы да якын итеп. Шуңа мин аларны берничек тә аера алмыйм. Алар икесе дә миңа үземнең родной әтиләрем. Менә шулайрак, шундый әйбер дә була икән ул. Менә бу Ходай Тәгалә кәйнә бер уйласаң бер бүләге дип әйтсәк тә була име. Ә менә үзеңнең әтиеңә Рөстәм абый Асаев. Менә аның нинди холкының кайсы сыйфатларын син үзеңә алгансың икән, ничек уйлыйсың? Рөстәм әтидән миңа калса, Рөстәм әти безнең теге бик туры сүзле түгел, ул барыбер теге әкренләп, җайлап кына әйтә, конфликтный кеше түгел. Мен дә ләкин справедливый, шул справедливость дигән качествосын алганмындыр дип уйлыйм. Һәм дә инде йөз белән копия. Ә менә Фәдис әтиң сине бит инде тәрбияләп үстерде. Ә менә анардан син нәрсәгә өйрәнәсең килә? Кайсы сыйфаты Фәдис әтиңдә сине аеруча сокландыра? Ир кеше, ул өчен ир кеше. Менә шул ягы сокландыра. Инде мин кайсы якларын алганмын диюенә калса, мин әйтәм, мин Фәдис әти ул турысын әйтә торган кеше, булай боргаланып йөрми. Шуңа күрә мин шул турысын әйтә торган сыйфатларын әтидән алдым. Туры сүзлесең син димәк, Гөлназ, һәм инде азакы вакытларда бик күп матур һәм шагу вакыйгаларда тормышыңда булгалый. Син инде хәзер тавыш күтәреп талаша да башладың, әзрәк кенә слушып та алдың. Без моның турында әле алдагы минутларда сөйләшеп китербез, ә хәзергә инде күреп торабыз, сиңа ашыгырга кирәк. Шуңа күрә, дуслар, безнең белән бергә булыгыз. Бик кызыклы булачак. Хөрмәтле дуслар, Гөлназ Асаеваның концертына инде 2 атна элек билетлар сатылып беткән булган. Бүген залда алма төшәр урын да юк. Берничә минуттан хәзер матур тамаша башланып китәчәк. Шуның өчен дуслар, безнең белән бергә булыгыз. Гөлназ, син шулай дугаларыңны укып торасыңмы, җырның сүзләрен кабатлыйсыңмы? Җырның сүзләрен дә дугаларын да кабатлыйм. Син һәр чыгышың алдыннан дугалар укып чыгасыңмы? Тырышам. Ярый. Ә берәр үзеңә генә хас ниең юкмы соң менә мәсәлән? Кемдер күккә карый, кемдер булай битләрен сыпыра андый. Андый нәрсә юк. Ярый, без сиңа уңышлар телибез. Yeah.
ұшырашуыма мен hiç şeksiz şalman. Qandaydı yazmışsın mağam, yeniden sizin yamalı gibi. Bik köpten kütürgen ұшырашу, oralaşu, sirleşu, har halde benim için bik de kütürgen ұшырашу. Bugün kişi bizde, bizning şırmınlarımız, sizin köngüllerinizge ezgine olsa da hoş kelse, şahsen benim için aldığı günde ilhamlanıp, dertlenip işlerge zor edergeç bu hürmetli hoşaşılar. Birsin. Rahmet olsun. Benim oğullarım Müslüm Asayev, Emine Asarıhan, Kerim Ganiyev. Bakın işte güzel oğullarım. Evet, bakın işte. Müslüm Emine. Bakın işte. Ay rahmet oğullarım. Benim oğullarım da orada bu soğuk diyeler. Rahmet oğullarım. Oho, kimni ko'ryapmiz biz bunda? İskender Shakirov, xayrli ishlar. Siz xayrli ishlar esamisiz? İskender mana durustini aytamaymi? Kimni men seni bu tug'an kunga kelirsin deb o'ylamagan. Shusha xatda pirin zarin so'zga kelishgan narsa Gulnaz bilan hatto shashaklara tutib kelgan ali do'stlar. Ali siz do'stlashdingizmi İskender? Yo'q, naverna bugun do'stlashirmizlar deb o'ylayman. Shu xatda ranjitdimi seni Gulnaz? Sen shup sening jurlaring, kiyimlaring butunlay kishnikni o'xshamagan deb. No, endi ozgina ranjitdi. Lekin bu bitta mелочный kishi bo'lirga kerak, ani umr bo'yi tortib borish uchun. Men g'afu etdim, o'lbek shinab so'zlarin shin ko'ngildan aytgan ham kengash berib aytgan. Men shuni angladim ham tug'an kuni bilan qutlag'isi keladi. Müdavit do'stlar, İskender Shakirov bizning Kстати, hozir ол sahnadan chiqa, u bilmayman kelganini, без предупреждения, так что ko'ramiz. Aytdim do'stlar, bugungi reportaj bizning ayrisha eksklyuziv bo'ladi deb kutilmagan syurprizlar ko'p bo'ladi. Bu aning remerkasi. Sen hozir biz barsinda sizga ko'rsatishak biz do'stlar. İslerim
күні белән тәбрик итеп, күпме матур апаларга белән килгән шулай бит. Инде 20 яшь, ул инде үсмәле 20 яшь вакытта кызымны инде алып кайтты, сәнгать училищесын тәмамлаганда 8 июньдә алдым диплом, 9 июньдә юк, наоборот. 8 кызымны радымнан алды, 9 диплом алдым. Менә кызым инде, мен инде синең костюм белән кызыл диплом алмадым. Әмма ләкин мәшәкать кызым, ул белән мин куллана, бик шатланам. Гөлназ Асаева. Kızıl Hazretleri, Gülnaz Asayeva. Tabii ki servislerimiz, kıymetli tamaşaçılar, en zatlı, en matur tamaşaçılar sizni ko'rishga bek shodmiz. Shunday izgi oyda. Hörmətli dostlar, Gülnaz Asayeva'nın konserti başlandı. Mənə hələ birinci jürün ул әле сәхнәдә бик дулкынланып башкарды. Халык дөррәү аны матур алкышларына күмә. Әмнәмдән борчылып аның әтисе басып тора. Рөстәм абый, хәерле кичләр. Нәрсә күзәтәсез? Кызыгызга сакланып басып торасызмыни? Ишетмим сезне. Сез бит әле бүген алып та барасыз. Кызыгыз өчен дулкынланасыз да. Гомумән, нинди хисләр кичерәсез бүген? Беренчедән дулкынланам, чөнки күндә кызыбызга 20 яшь түгел. Инде вакыт уза икән, 20 яшь инде үзебезгә 20 яшь иде. Гөлназ кызым туганда, менә хәзер инде ул шул яшькә җитте. Концерт инде ул, әлбәттә, үзеңнең концертыңнан да булай волнениялар бар, кызымның концертында. Шуңа күрә борчылам, әти буларак борчылам. Бу концертны оештыру буенча да бит инде күп эшләнә, һәм инде һәммәсе дә эшләнсен иде. Ул бит уйланган эшләр сахнада күренсә бик уңайлы, бик рәхәт була. Рөстәм абый, сез бит әле бүген Фәдис абый белән алып барасыз. Ике әти, менә дуслар, карагыз, Гөлназ Асаеваның ике әтисе сезнең каршыгызда. Видали такого дигән. Бу шунап та эксклюзив семья бу дуслар. Санта-Барбара киносындагы кебек бик матур гаилә булар. Аларның арасында шул хәтта ихлас мөнәсәбәтләр хөкем сөрә. Сокланам мин аларга. Туганнарча. Иначе яшәргә ярамый. Менә шундый сорау бирәсез килә, дөресен әйтеп китегез әле. Көнләшеп куясызмы бер-берегездән? Менә мәсәлән Фәдис абый бер төрлерәк тәрбияле Гөлназны. Рөстәм абый килешми моның белән. Булгаладымы шундый хәлләр? Нәмәни? Монда бит әле Гөлназ да бар. Монда дия Гөлназ. Гөлназ бары тик безнең яхшы уңай якларына үзенә ала. Аңа җайлырак. Минем белән килешмәгән вакытта Фәдис әтисенең киңәшләрен ала. Фәдис әтисенең киңәшләре килешмәсә минекен ала. Шулай торып, бүгенге көндә бары тик файдалы, кирәкле тормышта. Иң мөһиме, ул ике яктан да тәрбияләнеп үсте. Аңарга бернинди запрет булмады, аңа кысылу булмады. Ул ике якта да үсте, матур итеп җәйләрен һәр вакытта да авылда, нәнәләре кырында. Шуның өчен ике якның тәрбиясен алган бала. Hörmətli dostlar, özünün birinci чыгышларын tamamlab, Gülnaz'ın гримеркага кирип отырды. Gülnaz, ничек кайфлар, ничек бүгенге эмоция, халык ничек кабул итә? Халык искитмәле, Казан инде һәр вакыттагыча бик яхшы җылы кабул итә. Беренче җырдан ук бик дәрә килеп алкышладылар, шуңа миңа киресенчә энергия бирделәр дип әйтәсем килә. Һәм инде менә бит инде синең беренче чыгышыңны көтеп алды үзенең чәчәк гөлләмәләре белән Искәндәр Шакиров. Ләкин синең бик алай кабул итәсең килмәде бугай. Мәре сезнең арада ничек соң мөнәсәбәтләр? Безнең арада әлеге көндә бернинди мөнәсәбәтләр юк. Мин Искәндәргә ничек дип әйтим, әйбәт отношусь. Кеше буларак, мен дә ләкин саңганда караганда минем фикерем үзгәрмәде. Димәк, әле һаманда Гөлназ Асаева өчен Искәндәр Шакировның иҗаты ул чүп, аның кигән киемнәре бөтенләй мәгънәсез. Алай ук түгел, мен әзрәк артыгы белән җибәргәнмен инде, мин теге әзрәк әйбәтрәк әйтергә булган, теге ничек дип әйтим,
мягче әйтергә булган, ә мин инде теге башта әйтәм, аннан уйлыйм шул. Анда юк еще анда. Ай, рәхмәт сиңа, яме. Әйдәм. Минем исемем Роза. Синең исемең ничек була? Кәрим. Фамилияң ничек? Ада. Фадивич. Бүген Гөлназ апаңның туган көнеме, Кәрим? Ярар. Гөлназ апаңа нәрсә бүләк иттең? Чашка. Молодец, ярар. Кәрим, ә менә син президент булсаң, нәрсә бүләк итерең Гөлназ апаңа? Машина. Нинди төстә? Красный. Нинди? Красный. Красный машина бүләк итәсеңме? Ә менә бу абый кем ул? Кем бу абый? Устанабый. Өлкән абый? Устанабый. Рөстәм абый? Әтин бу әти. Ә кемнең әтисе? Гөлназны. Гөлназның әтисеме ни? Ада. Кәримә, син җырлый беләсеңме? Давай җырла әле безгә. Ада. Кырыям. Кәрим, давай, бир, давай. Халит абыйыбыз да безнең Уфа шәһәрләреннән килеп җитте Казанга. Ничек хәлләрегез, Халит абый? Хәлләр әйбәт. Казанга килсәк, без инде яңадан яшәреп китәбез. Без бик яратабыз Татарстанны, гомумән Казанны, Казан халкын, тамашачыларыбызны. Мен инде хәзер 40 ел буена филармониядә эшләйм бит инде. Шуңа Казанда инде яшь булабыз. Бигрәк тә инде филармония безне шакыра һәрбер бәйрәмнәргә. Шуңа инде без үзебезнең өебезгә килгән күк. Бүген генә сөйләштирдек әле. Мин ишеттем, Халит абый, Гөлназ Асаева үзенең концертына нәкъ сезне чакырасы килгән. Казанда да безнең оста баянчылар бар, әмма ләкин үзенең концертына ул сезгә дәшкән, шулай бит, махсус. Чөнки ничәнче буын хәзер, менә 3нче буын була бит инде Гөлназ. Мин уйнаган баянчы. 91 елны Фәдисне бездә яши әле, бездә минем бригада, минем төркемдә эшләй башлагач, Казанга татар җыр конкурсына алып килдек. Ул вакытта бик көчле конкурс иде. Анда без беренче журналга кайтып киттек Фәдис белән. Аннан соң инде Рөстәм институтта укыган чакта бездә безнең уртанчы улыбыз күк, безне Уфадагы әтибез, әнибез дип йөртте ул гел. Алар инде минем малайлар белән җырлар язып, аранжировкалар эшләп бездә үсте. Шуннан инде соңгы вакытларда инде Гөлназның бәйләкәй чактан ук миңа уйнарга туры килде, аның белән занимацияләргә туры килде күп. Ул инде менә әйтеп бетерлек түгел, аңардагы сәләт, аңардагы моң, аңардагы кешелеклек, аңардагы эчке туйгылар, аңар йөрәк аңарда. Чөнки әтизләре, әнисе моңлы кешеләр, аларның карт әтәләре моңлы кеше. Һәм безнең Башкортстанда иң моңлы районда үскән бала, моңлы Уфабызда үскән бала. Шуңа без аны бик яратабыз. Киләчәктә без инде менә Иман Камил киләчәктә ул бик бөек йөрче булар. Аның күк узын җырлаган, моңлы җырлаган һәм үз тавышы белән җырлаган җырчылар, яшьләр бик әз бит хәзер. Шуның өчен дә инде мин теләем менә шушы Казан, Уфа, Башкортстан, Татарстан тамашачылары, гомумән бөтен мөселман тамашачылары аны аңласыннар иде, үз тавышы белән җырлаганын. Үзе яраткан, халык яраткан озын көйләрне, ретро җырлар, моңлы халык җырларын җырлаганны.
Fakat şul vaqtda gana yerşe moңluk kүй bilen üsä. Balakayın. Hayırlı geç bakan. Hayırlı geç bakan. Milletler. Hürmetli тамашачылар, siz инде алдагы чыгарышларда исәпләп киткәнсездер. Гөлназ Асаевага синең иң яраткан җырчың кем? Кемнән син үрнәк аласың, киңәшләр сорыйсың дигәч, ул һәрвакыт яратып Зәйнәп апа дип җавап бирә. Зәйнәп апа, хәерле кичләр. Менә ул үзе дә бүген Гөлназ Асаевның туган көн кичәсендә залда кунак булып утыра, шулай бит? Әйе, Аллага шөкер, Казанда булдык. Аллага шөкер, менә туры килде, бик шатланып килдем, көтеп алдым. Һәм шуңа күрә мин инде бүген тамашачында карап утырам, шуның җылы күңеле белән рәхәтләнеп, белеп, яратып килгән тамашачы бүгенге залда утыра. Казан тамашачысы Гөлназ Асаевны яратырга өлгергән дип әйтәсем килә. Рәхәтләнеп кул чабалар. Һәм шуңа моңландыра да, һәм шулай ук менә шулай тагын биргә дә теге дәртләндереп җибәрә торган җырлары да күп. Халык шуны белән бик канәгать булып карап утыра. Концертны бик матур. Мин бик шатмын. Аңарга иҗади уңышлар телим. Әлбәттә, бик матур җырлый. Нинди җырны алса да, узун киеме, узун җырмы дигәндәй, эстрада, яңа яшь юнәлештә булган җырлар булсынмы, бик матур башкара һәм үзенә дә бик килешле җырлар. Уңышлар теләп калабыз без аңа. Зөфәр Билалов белән без бүген залда утырабыз. Гөлназ турында бит инде азакы мәлләрдә бик күп имеш-мимешләр йөри, алар чын барлыкта да булган хәлләр дип тә дәлиллиләр. Кеше белән сугышкан, бу кеше белән талашкан. Сез моңа ничек карашыгыз? Бик кызлар, алар отпор бирергә тиеш инде. Кызык кына син һәрбер ябышкан кешегә, әгәр дә отпор бирмәсәң, нәрсә кигә? Молодец, булдырасың, сеңлем, шулай продолжай, яме. Hürmetli Туган тел телеканалының тамашачылары, Гөлназ Асаевның туган көн тамашасында шулай ук аның инде бүгенге көндә якын дусты, Күңел радиосының дикторы Лилия Гатинны да очраттык без. Лилия, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исәнмесез? Лилия, син нинди мөнәсәбәтләр, нинди дуслык мөнәсәбәтләре, нинди бәйләнеш сезнең арагызда Гөлназ Асаева белән? Гөлназ Асаева белән без әлбәттә минем эшемдә очрадык, без аның белән эфир алып бардык һәм инде шул вакыттан без аның белән гел бергә ни булуга карамастан гел шалтыратышып торабыз. Аралар ерак булса да, Чаллы белән Уфа якаларында без гел связьда, гел Аллага шөкер, хәлләребезне белеп торабыз. Бүген дә мин әлбәттә берничек тә килмичә булдыра алмадым, рәхәтләнеп килдем, эшләрне алмаштырып. Әлбәттә, хәзер аның концерты бара, мин үзем дә үземнең шәхсән концертым сыман, аның өчен бик борчылам. Инде Аллага шөкер, барысы да бик яхшы була һәм инде тиздән мин дә аны шатландырып, аңа син молодец, без сине яратабыз дип әлбәттә чәчәк бәйләмен чыгарга әзермен. Ой, рәхмәт шундый матур теләкләреңә. Лилия, менә әйт әле, бик якын дуслар дип әйттең син, менә нинди уртак якларыгыз бар сезнең Гөлназ белән? Уртак яктан дигәннән мин дә үзем җырлыйм. Шул очрактан без Күңел радиосының концертын оештырганда нәкъ менә Гөлназ белән безгә җырлап яши җырын бергә җырларга туры килде. Мин бик бәхетле аның белән җырлаганым өчен. Ул минем өчен дә опыт, ул бик яхшы кеше, аның белән бик гади эшләргә. Без ярты сүздән генә инде аңлашылып, барысында бик шулай шәп эшләдек һәм бик безнең җырлау барысына да бик ошаган. Димәк, сезнең уртак якларыгыз, сез икегез дә гади һәм сезнең белән аралашырга рәхәт, җиңел, шулай бит? Әйе, һәм инде әлбәттә иҗади кешеләр. Нәкъ менә шулай.
Гүлбірге деп менен шундай дәртле итеп мега позитив энергия бүләк итеп бүтән халыкка башкарып чыктылар безнең Фәрис абый белән Лилия апа үзләренең җырларын шәхсән үзем яратам шу җырны. Ул Фәрис абыйның анда хисләре менә шайтып Лилия апаны инде шул хәтлек ничек итеп карап торасыз әле үзегез әйтегез. Соң яратам бит, яратам. Ашап бетерим, чәйнәп. Шундай бит безнең аппетитная Лилия апабыз. Аппетитныйларны ярата бит ябык баска хуша, Розакаем. Конечно. Шуңма ябыкмыйм инде менә. Эт түгел, мен сөяккә ташланмыйм. Менә шулай ди. Конечно. Шулай. Эткәне сөяк кимәдә. Фәрис абый алдагылары ни диге ябыгы ямене шуңа булып чыкмады менә. Юк, ябык хатын булмады миндә. Юк. Никогда. Яры изәрегезгә чыккан бәхет хисләре Аллага шөкер бик матур бара Гөлназның концерты. Иншалла матур. Аллага шөкер. Үзегез канәгатьме? Канәгатьмен. Шул хатлы менә дулкынлану, ул әйтеп бетергесез. Бетереп булмый инде. Әйтеп бетерә торган түгел. Ятса, ул Лилияның ятса, торса, теләгән теләкләре әни кешеләр балага теләк теләргә тиеш. Ул менә тугашта аңарга ни салып куйган информация. Ул тугашта әйттем ди. Бу кызымны әле минем күрерсез әле. Ул зур кеше булачак. Аны барсы да күрергә зар-интизар булып торачаклар. Аны көтүп торачаклар бөтен җирдә дип. Ул аны шул хәтле шын йөрәге белән димәгә әйткән. Менә әни кешенең теләге кабул була. Сез демәк Гөлназ бәләге шактык, шушындай үзегездә тоемлау сиздегез менә күңелегездә Лилия апа. Тоемлау сиздем. Ул беләсезме ничек була? Әни кеше аны сизә бит. Әни кеше сизә, Гөлназ тугашта тулган айга карап шушы теләкләремне теләдем. Тулган матур ай иде, җәй көне, матур җәй көне, иссе көне. Менә шушы балам Аллаһа бирсә бөтен кешегә шатлык китерәчәк дип теләдем. Шушы баламны бер күрергә зар интизар булган кешеләр дә булыр дип теләдем. Бәхетле киләчәк, бәхетле тормыш теләдем мин аңа. Баштан ук имезгән сайын шушы теләгемне теләдем. Алла бирсә, алдагы көннәрендә юлында үзенә тиң булган кешесен очратып, хатын-кыз бәхете телим балама. Үзенә тиң булган дигәннән Лилия апа, менә аның янында шул уралып та шуралып йөри бит инде безнең Радик Юлякшин. Ничек күз алдына китерәсез, әгәр дә алар бергә булсалар? Без каршы түгел. Гөлназ үзе сайлый, үз тормышын үзе сайлый, үзенең ихтиярында. Гөлназ сайлаган һәрбер егетне үзебезнең мен шәхсән үземә килгәндә үземнең киявемне, үземнең улымны яраткан кебек яратыр идем. Димәк, сез күңелегез белән кабул итәсез. Алай-булай берәр заман Радик Гөлназны үзенә кияүгә алса. Розаны кем белә инде, үзләре карасыннар. Әйтәм бит, һәрберсен кабул итеп алып, Алла бирсә, яратып кына торачакмын киявемне. Кем булуына карамастан. Менә шулай дуслар, шушындый мировая теща Лилия Бектимерова будущее. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, менә без Гөлназның нәнәсе белән карт әтисе Благовар районында яшәүче Рәмзилә апа һәм инде Мәҗит әфәнде белән дә сөйләшеп алырга булды. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Гөлназ гомумән балачакта нинди бала булды? Сез бит инде аны тәрбияләп үстерешергә зур ярдәм куллары сузган кешеләр. Аллага шөкер. Гөлназның әйтеп бетерде ул бәләкәйдән моңлы, таләпчән, ничек әйтим инде моны, шундый үткер бала булып, садикта йөрде бит инде, садикта йөрде. Садикта да гел беренче җырлап, биеп, анардан башка ниләр үтмидер, бәйрәмнәр. Садикка йөрде инде кызымны шул. Нигә 8 яшь хәтле ниттек тә аннан яни Уфага алып китте. Уфага укырга бирделәр. Бик тәртипле бала булды, бик тыңлаучан булды. Безнең балабыз инде ул үзебез үстергән. Янисенә йөрәк өзеп төшкән бала ул, безгә ул жемчужина ул безгә. Якын бала, үзебезнең кулда үскәч бигрәк тә. Анарга инде менә нәрсә теләргә? Анарга теләкләр уже әйтелгән. Исәнлек саулыклары белән менә алдагы көндә дә шушылай халык яратучы җырчы булып, үзенең бәхетен үзе тапсыны. Бездән инде ярдәм хәзер олы кешеләрдән юк, үзенә Ходай Тәгалә исәнлек саулыклар биреп, дөнья тынычлыклары белән, киң ризыклар, хәләл маллар белән кешене куандырып менә койда гына булса да золлар тулы тамашачылары булсын, яраткан тамашачылары, үзенең сәхнәләре бик булсын.
иптәшләре күп булсын, яраткан кешеләре дә күп булсын. Аны бик яраталар. Башкортстаныбызда да, Татарстаныбызда да инде. Хөрмәтле тамашачылар, Гөлназ Асаевның туган көне тамашасыннан менә без тагы да сезгә яңа кунакны танытып китәсебез килә. Бу инде Мәскәү шәһәреннән кайткан безнең Марат Яруллин. Марат, хәерле кичләр, кыскача танышып китик әле. Кем син? Кайдан син? Хәерле кичләр, хөрмәтле дуслар. Мин үзем Нижгар өлкәсе Кызыл Октябрь районының Актуг авылында туып үскән егет. Һәргез көнне Мәскәүдә яшим. Мин үзем җырчы, актер театры и кино. Шулай вот. Ни өчен Гөлназны бүген син котларга кайттың? Мәскәү тикле Мәскәүдән Казанга. Гөлназ белән без озак кына түгел дуслар, буквально, наверное, где-то ярты ел. И ул кеше минем бик күңелемә ята. Менә була бит шулай, кем беләндер була бик каты менә дуслашырга за короткое время. Это как раз таки шул кеше Гөлназ. Хөрмәтле тамашачылар, әлегә Гөлназ Асаеваның концертының беренче бүлеге тамам. Сәхнә буш, халык ял итә, ә инде икенче бүлек тагы да кызыклырак, тагы да мавыктыргыч булачак дусларым. Шуның өчен Туган тел телеканалы белән бергә булыгыз. Хәерле кичләр сезгә. Сез бу концертка гомумән Гөлназ Асаеваның шундый туган көненә багышланган концертында аны танып, аның җырларын тыңлап белеп килдегезме? Белеп килдек. Икенче көнне яз көне булган иде бит әле, анда булдык. Әле тагын белеп килдек икән. Фәдис Ганиев, Лилия Бектимерова яратабыз. Килдек. Аларны былтырда килдегез без. Димәк, былтыр сез Гөлназны яратып калдыгыз да, быел янәдән килергә булдыгыз. 20 яшына килдек бит инде. Аның бүген чынлап та туган көне, нинди теләкләр җиткерер идегез аңа бүгенге көндә? Аңа исәнлек, саулык телибез инде. Әтисен дә бик яратабыз. Рөстәм Асаев бик матур җырлый. Бик яратабыз. Әнисе, әтисенә карап инде менә битеге концертларына килә алмадык. Монсына эләгергә тырыштык инде. Менә килергә тырыштык та килдек. Мин аның җатын күзәтеп барам. Кичкенә чагыннан ук бик яратам. Әнисе белән әтисенең җырлауларындагын бик яратам. Шуңа күрә килдем. Аның бит ике әтисе, берсе Рөстәм Асаев, берсе Фәдис Ганиев. Кайсы әтисенең җырлаганнарын яратасыз? Икесенекен дә яратам. Фәдискә бигрәк тә бик мөкибән китәм инде. Бигрәк тә хөрмәттәм. Аның икесе ике төрле бит. Рөстәм бит ул классик җырчы. Дип мин аны хис итәм. Фәдис инде эстрада җырчысы, халык җырчысы. Шуңа күрә икесендән. Гөлназның үзен күбрәк эстрада түгел, халык моңнары җырчысы дип әйтәм. Ну күбрәк яшьләрчә дә җырлый, конечно. Но булай даган бар җырлары халык моңнарында бик матур итеп җырлый. Менә Гөлназ әлегә яшь, ул әле ирекле. Сез ничек уйлыйсыз, менә татар башкорт эстрадасында ирекле иратлардан кем аңа тиң икән? Тиңне үзе табыр инде, Ходай ничек насыйп иткән. Ну менә теге имеш-мимешләр Радик дип тә генә әйтәләр бит инде. Ну бик бар килгәннәр, конечно, Радик эстрада буенча. Ну Ходай насыйп иткәне булар. Менә ничек уйлыйсыз, Гөлназга тиң безнең татар эстрадасында кайсы ирекле артистны сез күрәсез? Мәсәлән, Ришат Тухватуллинмы, Элвин Греймы? Миңа калса, Элвин Грей аңа күбрәк килешәмсең характеры буенча дип әйтә алам. Элвин Грей, бәлкем. Дуслар, монда менә карагыз инде чәчәк гөлләмәләре. Һәм инде безнең Элвин Грей, хәерле кичләр. Туган тел. Туган тел, сер итеп кенә. Сине каршы алам менә ничек итеп матур итеп. Ну, Радик, син кем булып килдең инде? Кунакмы син? Гөлназны яратыпмы, тагы да кияүгә чыктып җырларга дип килдеңме? Нинди теләкләр, нинди максатлар белән килдең? Уны сер булып калган. Сер булып калсың. Всегда кунак. Ну, монда чәчәк гөлләмәләре бит инде Радик кунактан гына булмый. Монда бит инде мәхәббәт хисләре дә бардыр араларында, шулай бит. Бу, шулайдыр инде. Икенче ел рәттән йөрисең инде Гөлназ артыннан. Үзеннән бераз җавап бармысың инде? Ана, давайте сер булып калам. Мин киттем. Әдәлләнергә ярамый. Ярый, без әле син барлашырбыз.
Гөлназ, әллә Радикны күргәч тагы да дулкынлана башладың инде? Сәхнәдә йыладым. Сәхнәдә йыладыңмы? Тагын монда Радик та килеп керде бит инде. Рәхәт булып киттеме Гөлназ? Шуның дөресен генә әйт. Конечно. Конечно. Хөрмәтле тамашачылар, шулай ук безнең кунакларыбыз арасында Радик Юлиакшин Элвин Грейның әнисе Нәфисә ханым да хәерле кичләр сезгә. Һаумыгыз. Нәфисә ханым, сез Гөлназны котларга килдегезме? Бүләкләр өләшергәме? Нинди хисләр кичерәсез аның концертыннан? Бүген әлбиттә Гөлназны котларга килдем. Гөлназның әсәһен, атаһын икесен дә күрергә килдем, танышырга ныклап. Мин арды якыннан күргәнем юк, конечно, Фәдис Хәнифте генә ныклап беләм, ә калганнарын ныклап танышырга килдем. Менә шунда имеш-мимешләр гөл йөреп тора бит. Нәфисә ханым Элвин Грей белән безнең Гөлназ Асаева арасында мәхәббәт хисләре дә бар. Сезнең моңа карашыгыз ничек икән? Минем караш как әниләр кебек. Әниләр бөтен балаларга ла, наверное, изгелек кенә теләй. Кемде усрата, кемде яратырга теләй, шуны яратһын дип уйлыйм инде мин. Менә сез киләчәктә Гөлназны үзегезнең киленегез итеп кабул итәргә әзермесең? Әгәр дә киленем булырга теләй икән, әлбиттә. Сез менә теге татар халкында шулай биянай диләр бит инде. Шул менә каты гына сүз инде ул биянай. Ниндирәк биянай булыр идегез икән Гөлназга? Мин Башкортстандагы кайна булар идем. Үдемсә әйбәт кенә кайна булырга тырышам инде. Булай бик усал да түгелмен. Гомумән Радикка нинди тормыш иптәше теләр идегез? Нинди булырга тиеш ул сезнең өчен? Ну, йөрсә кешенең йөрде аңлаган кеше булырга тиеш инде ул. Йөрде аңлаган кеше бер-берен аңлай. Уларның бит постоянно гастроль, шулай бер-берен аңлап тату торган кеше. И миңа ла ярарга тырышырга тиеш инде. Тагы да бер үзенең матур затлы күлмәген киеп чыгышына әзерләнә Гөлназ Асаева. Гөлназ, шушы концерттан ничә меңләр китте костюмнар тиктерергә? Әллә белмим. Мин шуны белмим. Юк, менә 100 меңме, 50 меңме? 100 мең булмас инде. Каян инде безнең простой студент кешесендә инде 100 мең акча булсын ди инде. Бәс син бит җырлап акча эшлисең Гөлназ, сер түгел бит инде. Акча эшлим дәсең инде. Мин теге сумманы бик озвучивать итәргә яратмыйм, если теге дөресен генә әйткәндә. Менә акча китте инде, короче. Син менә үзең теләгәнчә расходлар, чыгымнар булдырырга үзеңә кергән керем җитәме соң? Җитә. Үземә җитә, Аллага шөкер. Әле семьям юк, бүтән төрле кешене карыйсым юк, үземә генә бүтән нәрсә җитә, Аллага шөкер. Ярый. Гөлназ, менә сине бит инде үзеңне, иҗатыңны яратып йөрүче безнең бик популяр бай артистларыбыз да бар. Алар сиңа берәр ничек ярдәм итәме матди яктан бу концертларыңны оештырырга? Дөресен әйткәндә, менә концерттан соң банкетлар була бит инде, ярдәм итәләр. Ул Радик тренер мәсәлән, бәлки. Менә әйт әле, шул һаман да Радик белән Ришат янында бит инде йөрибез, бөтен кеше сөйли, Instagram яза. Кайсысы юмартрак, Гөлназ? Ничек була ул юмартрак? Кайсысы щедрырак? Ул әйтә алмыйм мин. Кайсысы сиңа кыйммәтлерәк бүләк иткән ие? Бармак белән генә төртәсең. Көртүрт әле тагын, төрт. Анда сәхнә артында бик кызыклы, бик күңелле һәм без янәдән Радик янына якынрак киләбез. Радик, нәрсә турында сөйләшеп утырасың син монда? Моны кеше мен яңа артист белән танышып утырам мен. Instagramда күргән бар. Күпләр нишәптер әйтә, что ошаган дип. Ул миңа әйтте, почти җырчы диде. Да? Үзен шулай танытты. Мин почти җырчы диде. Почти булмый инде, либо җырчы, либо почти. Син менә Радик Instagramда яңа артистларны күзәткәндә, берәр нәрсә ошамаса аларга язасыңмы? Ниндидер киңәшләр бирәсеңме? Юк, мен аларга просто язмыйм. Акчага сразу комментарий алам, бик акчаны, молодец, алга. Но акчама ничә аларга? Димәк, син тәнкыйтьләмисең. Русча әйткәндә, не критикуешь? Юк, критиковать могу. Критиковать могу серьезно, уже якын кешеләргә. Менә якын кешеләргә кем менә эшләйбез, аларга, конечно, мен критика бирә алам. Һәм Радик, күрәм, кулыңда микрофон, син хәзер берәр җыр башкарып китәсең шикелле Гөлназга. Тагын кияүгә чакны тагын бер тапкыр җырлап карыйсыңмы? Кулымда микрофон ма йоклаем бу хәлдә. Йырланасак. Нинди җыр? Гөлназ, 20 яшь, уфтанама. Димәк, Гөлназга уфтанмыйча? Уже 20 яшь все-таки, да. Төрле хәлләр була. Кыен да булып китә, рәхәт та булып китә. Һәм тормышта биш рәхәт булмай. Шуның өчен уфтанмаска да шул. Олы юлга басарга тиеш.
Ярый, Радик. Менә Гөлназ озак мәлләрдә бик сугыша башлады бит әле. Кем беләндер талаша, кем беләндер сугыша. Син ничектер күңелең әрниме? Яклыйсың киләме? Ой, минем Гөлназымны алай-болай үпкәләтеп куймасыннар дип кайгырасыңмы? Ай, Алла. Мен думаю, был яшьлек. Яшьлектә төрле мин тоже яшьлек булганы бар. Так әле, но ладно, син егет кеше, о бит кыз бала. Ну да, ну төрле, ну да. Ничек әйтергә инде? Аңлатаң? Син аңа менә шушы хәлләрне ишеткән шалтыратып Гөлназ, булдырганса молодец дисеңме? Келәм. Ул оңайсызлана потом. Ойда, уф. Мен айтам, уф булмас, өчен улай эшләргә ярамай. Менә ишеттегезме, дуслар, Радик Юлякшин бик дөрес акыллы киңәшләр бирә Гөлназ Асаевага. Яра, рәхмәт. Мине теләп көтүгенә генә шайдым. Тулы Dostlar, yanımda bulun eyle, yanımda bir de yılmayıp durgan dostların yanına kullanım. Hem de elbette yılmayıp başarıda yazsın. Hem de bakıtlı bul. Avrama hem bana böyle aşkı Oğaysızlırak kattı. Oğaysız mı? Eller oğayhız mı? Oğayhız. Ana şurayı başlatırlar hiler. Men nişer bulup da başlatsa hiler. Yarın. Eller kızını gör. Kızın kulağını sütüge. Yürek tutamazlar ha. Elini yürek. Rami! Yürek mi? Hürmetli dostlar, Gülnaz Asayeva'nın tағы да bir yakın dostu konağı yaş talantlı jыршы Ruslan Hasanшин, өзімізнiki Башқұртстаннiki. С Гульназ заочно были знакомы последние несколько лет, но в интернете как-то вот как артисты. И с ней познакомились буквально на концерте Элвина Грея, который был в Дворце спорта. Там уже познакомились, начали общаться и поддерживаем до сих пор общение. И она предложила выступить на своем концерте, что я сделал с удовольствием. Молодец, Карим, сен бит уфтанма жырын жырлайсың, айма? Айда жырлайбыз уфтанма жырын. Айда камнамда қорада абыйға жырлама тұр етіп, айда. Уфтаныма. Уфтама шунтетел, уфтамағы, яламалы уфтавыз, ярамы тәнзіға, ярамыя қаламы, ей тусарым. Ой,
Рәхмәт. Әйдәм мин сиңа шәбәкә әйтәм. Сәлам, исемең ничек сине? Муслим. Ә син кемнең улы буласың? Рөстәм Асаевның. Ярый. Димәк, син Гөлназ апаны котларга килдең? Әйе. Ә яратасыңмы аны? Әйе. Ә нинди ул синең өчен, нинди апа ул? Әйбәт апа. Әрлимесең сине? Юк. Бүләкләр алып киләме? Әйе. Нәрсәләр бүләк иткәне бар? Роботлар, Лего, уенчыклар. Сагынасыңмы син аны Уфада булганда? Әйе. Ул килгәндә мин аны кочаклап үбәм. Ә бүген аның туган көне син аңа нәрсә бүләк иттең? Чәчәк. Молодец. Ә нинди теләкләр телисең килә аңа бүген? Мин аны яратам, озак яшәсен. Уфа гримеркаларында еш күрәбез сине, изи, син безнең артистларыбызны бизисең, чәчләрен матурлыйсың. Казанга да килеп җиткәнсең. Гөлназның концертына. Гөлназ хәзер сиңа гына ышанып эшлимени? Казан тиклем Казанга изине чакырткач инде. Шулаймы әле? Шундай момент икән инде. Мин бик шатмын. Шундай минем окружением булган өчен. Һәм инде үз кешеләребез өчен Казанга түгел Мәскәүгә дә барабыз. Нәрсә әйтәсем килә? Гөлназ үзенчәлекле кеше, аның үзенең дә идеялары күп. Минем идеялар белән бергә кушып, без инде образларны чыгарабыз. Шуңа Казанга да килеп, без эшләргә әзер. Хөрмәтле дуслар, сезгә тагы да бер эксклюзив кадр күрсәтеп үтәсе килә. Менә диванда матур итеп, шөкер сөйләшеп утыралар. Безнең Лилия Бектемирова, Фәдис Ганиевның тормыш иптәше һәм Рөстәм Асаевның тормыш иптәше Айгөл ханым, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, саумысыз? Ничек нәрсәләр турында сөйләшәсез? Сез менә бер-берегезгә гомумән нинди хисләр тоясыз? Көнләшмисез бер-берегездән? Инде нинди көнләшү булырга мөмкин инде хәзер. Рөстәм белән Айгөл ничә ел яшиләр? Без Фәдис белән 15 ел яшибез бит улам. Бер нинди көнләшү хисе юк. Безнең сөйләшү шул балалар турында инде нәрсә турында булсын. Айгөл, сез бәхетлеме Рөстәм белән? Әлбәттә. Менә булмадымы шундый хәлләр? Лилия апа сезгә нинди киңәшләр белән менә бирә? Рөстәм ниндирәк ул? Менә Рөстәм белән шуларак булырга кирәк дип шундый киңәшләр биргәне булмады? Хәзер миңа Айгөл бирерлек инде. Юк. Юк, Гөлназның биргәне булды. Әле яшәмәгән вакытта да. Ә Гөлназга ничек сез менә аның кунакка килеп йөрүләрен ничек кабул итәсез? Яхшы инде, безнең бит яшь арабыз аз, 10 гына яшь. Кызым кебек тә кайсы Рөстәмнең кызы дип якын күрәм инде мин аны үземә инде подруга кебек серләшеп тә алабыз. Ярый. Булай йөзәрегезгә караганда чынлап та бәхетлесез, матур яшисез һәм инде без дә киләчәктә сезгә шулай ихлас, саф мөнәсәбәтләрдә генә булып калуыгызны телибез. Гөлназ туганыма бүгенге шундый шатлыклы көнендә, беренче зур юбилеенда исәнлек һәр вакытта, иҗат чишмәсе бер вакытта саекмасын диргә, чөнки яшь кенә булуына карамастан шундый зур сәхнәләрдә күп тамашачылар җыеп, бу бит инде бәхет, зур бәхет. Юбилейлар кабатланып торсын, анарга исәнлек, саулык, мәхәббәт, үзенең мәхәббәтен табып, исән-сау шушы матур тормышта яшәргә сынаңа, аңа иҗади уңышлар гына теләргә. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Син кил миңа тик югалтма берүк, сукмагым бит минем апашып. Янәдән килде Ради, көттеңме? Бу планлаштырган идеме, көтелмәгән булдымы? Планлаштырмадык, әлбәттә инде көттем. Килер дип ышандым һәм дә инде килде. Ай, ул кикешнәр хәтта булып киткәнде, без сорадык үттегәйме? Син гомумән бүген менә ул сиңа кияүгә чык дип чынлап та тәкъдим ясаса әзерме? Бу сорауга
Мусоран бик күпләр бирделәр, әмма ләкин мин бит знак зодиака менә близнецы, игезәкләр әйме. Бүген булай, бүген менә все чыгам, иртәгә юк, мин кияүгә чыга алмыйм дип. Шуңа күрә мин теге түгел генә әле җавап кайтара алмыйм. Булай Радикның сиңа кайсы сыйфатларын охшый? Ул чын ират, ул бер кашанда бер нәрсәсен дә жәлләми. Теге соңгы әйберен бирергә мөмкин. Ул русча әйткәндә решительный. Аңа бер генә әйтәсең, менә шундый проблема бар әле дигән кебегендәйме. Ул аны шундук решает. Соңгы 2 елны без бик татарашабыз, серләребезне бүлешәбез. Шуңа күрә Радик инде миңа тулысынча бик нык якын кеше. Бары тик якын. Яратасыңдыр бәлки. Бәлки яратамдыр да. Ярый. Гомумән, син киләчәктә үзеңне менә гаиләдә нинди әни итеп, нинди тормыш иптәш итеп күз алдына китерәсең, Гөлназ? Бармы андый күз аллаулар синдә? Әлбәттә, һәрбер нормальный кызда бит инде булырга тиештер ул дип уйлыйм. Әлбәттә, мин үземнең әнием нинди, миндә шундый буласым килә. Чөнки әнием минем бик талапчан, куйган максатларына ирешеп, һәм дә инде балаларына шул максатларны куеп ирешергә ярдәм итә торган кеше. Әнием дә, әтием дә менә шул сыйфатларын мин үземә дәлилләр идем. Соңгы мәлләрдә бит инде күрәбез, ишетәбез, бик күп скандаллар оештыра башладың. Син кем беләндер сугышасың, кайдадыр тавыш куптарасың. Гомумән, нәрсә синең ачуыңны китерә? Нигә син шушындый хәлләргә барып җитә башладың? Дөресен әйткәндә, без күптән түгел анда бер гастрольләргә бардык, анда бөтен артистлар өчен мин әйттем дип әйтсәм дә ялгыш булмас, чөнки безнең артистларыбыз бит инде куркалар, нәрсәдер әйтергә, турысынча алар үзләре шунда әйтергә мөмкиннәр, әмма дә ләкин кешенең күзенә карап әйтмиләр. Минем инде ниндидер булса шундый сыйфат бар, мин кешенең үзенә туры карап әйтергә яратам. Теге кешенең артында сөйләргә түгел. Мен тоттым да бүтән артистлар өчен әйттем инде. Миңа бу ошамый, теге ошамый, һәм дә инде бүтән артистлардан әйттем. Нишләп була, нишләп тегеләр. Һәм дә инде шуңа мин справедливость өчен. Менә сугышуларың, Гөлназ, яшерен батырын түгел, синең сугышкан кешеләрең дә, алар бит әле безнең талантлы җырчыларның, популяр җырчыларның балалары. Синең әниеңнәр алар белән аралашалар. Ә син үзең нинди хисләр тоясың? Сиңа кыен түгелме аларның әтиләренең күзләренә карарга мәсәлән? Әлбәттә кыен, чөнки теге һәрбер әни әти бит инде баласын теге ярата дигәндәй, һәм инде һәрбер әти әни ул баланы ачуландырырга теләүче кешеләрне яратмаска тиешләрдер бит инде. Әмма дә ләкин анысы да мин бит инде булай гына килеп сугышмыйм алар белән, булай гына ябышмыйм. Значит, повод бирәләр. Курыкмыйсыңданбы, син бит иратларга каршы чыгасың, Гөлназ? Мин иратларга, мин амбалларга каршы чыгам. Юк, курку хисләре юк, чөнки кем белән сугышканымны беләм мин. Кем белән сугышырга ярамый, алар белән сугышмыйм мин. Ярый, Гөлназ. Гомумән, сиңа хәзер блиц опрос килә безнең. Тиз генә син ул сорауларга җавап бирергә тырышып кара, ярыймы? Хәер сораган кешеләргә урамда хәер бирәсеңме? Бирәм. Яраткан ризыгың синең? Бәрәңге. Үзеңне бу тормышта яхшы кыз дип саныйсыңмы? Юк. Кәрим өчен син әйбәт апамы? Әйбәт дип уйлыйм. Киен сайлаганда маркасына игътибар итәсеңме? Юк. Кешеләрдә иң хөрмәт иткән сыйфатың? Дөреслекне ярату. Идәнгә төшкән ризыкны капкан очраклар булдымы? Булды. Сихергә ышанасыңмы? Ышанам. Ярый. Мәчеткә йөрисеңме? Йөрергә тырышам, соңгы арадан нык йөртәм. Йөрим. Төшләр күрәсеңме? Күрәм. Ярый. Күрәзәчләргә барганың бармы? Юк. Мен ышанмыйм аларга, нишләптер. Сихергә ышанам, инде күрәзәчләргә ышанмыйм. Хөрмәтле дуслар, үзегез күреп тордыгыз. Бик бийек хисләр, берсеннән-берсе матур популяр җырлар, бүләкләр, көтелмәгән затлы кунаклар, булар барысы да Гөлназ Асаеваның Казанда оештырылган Татар дәүләт филармониясе сәхнәләрендә гөрләткән туган көн тамашасында булды. Без инде Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыруы сезгә зур теләк белән бу тамашадан матур эксклюзив репортажны эшләдек дигән нәтиҗә ясыйсыбыз килә. Хөрмәтле дуслар, киләсе татлы очрашуларга тиклем мин Роза Хайруллина сезнең барыгызга да саулык, сәламәтлек, иман байлыгы, матур һәм бары тик якты, мәхәббәтле хисләр телим. Пока-пока! Була бураны, сыйырчыкның
була бураны, сыйыршықның була бураны. Сен күт, мені тек юғалтыма бөрік, мен қайтырманша қаш бураны.